Xeyirli kеш, hürmetli televizor karşılar, Müslüm televizyonisi özünün tapşırıqların başlay. Haberler çıkarılışı bilen studiyada men Liliya Shaymiyeva. Bulgan vakıgalar turunda kıskaça. Jendikler terbiyege muhtaç. Bigrekte kışka kirip borgan melde. Biyologi resurslar boyunca Devlet Komitetinin Müslüm rayonu bölegi jendiklerge ozg hazırladı. Kırgı jendiklerge de sıy kerek, avuşular orman sağında. Yerine togup jişlergene. İşlesen jerde özünükün biri var. Тобыннарыбыз муллыгы, уңганнарның тырышлыгы авыл хезмәтчәннәре хөрмәтләнде. Компьютерда, телефонда карагастас нормального расстояния и с перерывами. Виртуаль тормыш кызык булса да, телефоннарны шикләргә вакыт. Өстәлләребезнең сыйлы нигъмәтле итүдә үзләреннән зур өлеш кертүче авыл хезмәтчәннәренең хезмәте мактауга һәм олылауга лаек. Районыбызның авыл хуҗалыгы уңганнарын хөрмәтләү тантанасында да аларга рәхмәт һәм ихтирам сүзләре аеруча мул әйтелде. Тантанага агрофирмалар, фермер хуҗалыклары һәм авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативларында хезмәт куючы уңганнар җыелган иде. Авыл хуҗалыгы тармагы өчен төрле сынаулар һәм кыенлыклар белән килгән ел тамамланып килә. Шулай да хезмәтчәннәребез сынатмадылар. Уртак тырыш хезмәт нәтиҗәсендә елны матур җиңүләр белән тамамлыйлар. Бәйрәм чарасында катнашучыларны сәламләп район башлыгы Альберт Хуҗин да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Хезмәт алдыңларына район башлыгының мактау грамоталарын тапшырды. Сынаулы бик авыр ел булды. Но ничек кенә булмасын, без ул сынауны сезнең ярдәмегез белән, хөрмәтле безнең аграрийларыбыз мәктәбендә, сезнең менә намуслы хезмәтегез аркасында. Бик мактаулы хезмәтебез, бик кирәкле хезмәтебез барыгызга да бүген рәхмәт әйтәсе килә. Исән сау булыгыз, гаиләләрегездә тынычлык, иминлек булсын. Мөслимләргә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәтен Татагрохим сервис ашык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Гыбадуллин җиткерде. Müslüm районы республикасы алдында алдыңгылардан санала, 40 елына карамастан. Müslüm районы бүгенге көндә үзенең эшчәнлеге аркасында матур гына итеп елны тәмамлый алды. Бүген бит кайсы районга гына кирсәң дә каз, үрдәк, тавык bu bitin Müslüm rayonu. Şunun için indi менә элекке хуҗалыклар булганысында фирмаларда бүген халык тырыш үзенең ягын күрсәтеп матурга эшләп килә. Ул шулай ук Татарстан Республикасының һәм авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактаулы бүләкләрен дә тапшырды. Тырыш хезмәтләре өчен бер төркем райондашларыбыз лаеклы бүләкләрен кабул иттеләр. Авыл хуҗалыгы тармагында 42 еллык стажым бар. Механизатор буларак башлаган хезмәт юлымны яңадан инде бригадир, агроном, хуҗалык җитәкчесе буларак дәвам иттем. Бүгенге көндә ашлык хәзерләү предприятиесендә эшлим. Еллар инде быел авыррак килде. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен җитәрлек дәрәҗәдә яңгырлар булмады. Тиешле вакытында, шуңа да карамастан район, республика җитәрлек күләмдә уңышлы булуга иреште. Аның барса да каплау инде, бер җиңелдә инде. Җиңел ялны булганы юк. Тырышлык инде самый главный. Хезмәт шул булганда һәр нәрсә дә булырга. Шул гына. Yerine togup jişlergene. İşlesen jerde özünükün biri var. Şundan da bu kütüp algan gün en ağır müşastı endi ol. Şundan da onda erteden kechga kadar ter togup işlegen kişilerge hizmet günü ve yürü günü bu. Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Исламов крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Илгиз Исламов та төп бурычыбыз Мөслимебездә үскән егет кызларны үзебездә алып калу диде. Ул инде кала, балалар кала, кызлар кала булды. Бу бик важный вопрос дип әйтәм мин. Соңгы елларда безнең мөслим авыллар, шисталар, бөхтәлек үзебезнең мөслимнең һавасы Үзебезнең туган якның һавасы, үзебезнең якка, үзебезнең тормышка бер нәрсә белән алыштыра торган түгел. Авыл хуҗалыгында эшләүнең бер авырлыгы юк. Ул чигрәк дип әйтим инде. Эшләргә бөтен нидә бар инде. Удобство дип әйтим инде. Барлык чараларда бар. Хезмәт хаклары бик олы, түләнә, техникалар яңа.
Ауыл хуҗалыгының кайсы гына тармагын алсаң да, аларның һәрберсе тырыш хезмәт таләп итә. Шуңа да район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиевның тармак хезмәтчәннәренә рәхмәте зур. Барлык шушы хезмәттә эшләүче хезмәткәрләрне бәйрәм белән көтәскелә, аларга зур рәхмәт әйтәскелә, чөнки аларның көнне-төнне ялгап эшләгән эшләре инде бу. Шуңа алдагы елларда да сау-сәламәт булып барсы да, тагын да зуррак уңышларга ирешергә, мин еллар килсен. Бәйрәм чарасы район мәдәният йорты егет-кызларының матур җырлары һәм биюләре белән үрелеп барды. Юкка гына халкыбыз матур булса да торган җир, сагындыра туган җир дип юкка гына әйтмәгән. Бары тик үз туган җиреңдә генә яшәвең дә, хезмәтең дә ямьле һәм гамьле. Алдагы ел авыл хезмәтчәннәре өчен сынаулар елы түгел, мул уңыш һәм яңа җиңүләр елы булсын. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл тормышын уңайлырак итү, халыкның яшәү шартларын яхшырту максатында республикабызда күп программалар гамәлгә ашырыла. Шуларның берсе үзара салым программасы. Аның нигезендә халык биргән һәр сумга республика бюджетыннан 4 сум акча өстәлә. 20 ноябрьдә Мөслим авыл җирлегендә үзара салым мәсьәләсе буенча халык җыены узды. 2013 елдан республика рәисе Рөстәм Миңнеханов буйрыгы белән халыктан җыелган салым дәүләт тарафыннан финанслана. Акча күбрәк җыелган саен дәүләттән дә күбрәк артып кайта. Җирлегебездә башкарылган эшләрнең иң зур өлешенә үзара салым акчалары туры килә. Үзара салым безнең 2013 елдан бирле бара. Бүгенге көнгә кадәр күп эшләр эшләнгәне, Мөслимдә яшәгән халык аны күреп тора. Һәм мин аны чын күңелдән әйтәм, ул кирәк Мөслимгә. Шушы үзара салым белән генә эшләребез әле бик күп. Су бармы, ут буламы, юллар буламы, безопасность дорожного движения буламы. Бөтенесе дә безне теркәлеп кала шушы самообложение акчасына. Үзара салым җирлектәге мәсьәләләрне хәл итү өчен халыкның үз теләге белән елга бер тапкыр җыела торган акча. Аның күләмен нәрсәгә тотылачагын халык үзе хәл итә. Шуңа аның суммасы һәр авылда төрлечә булырга мөмкин. Ә җирлек башлыгы исә авылдашлары каршында җыеннарда һәр тиенгә исәп тота. Һәр байлык булган кешедән 1000 тәңкә дигән хуклыйбыз. Инде ул бу 1000 тәңкәгә нәрсә генә була дип әйтеп булмый. Менә бүген генә карагыз, кичә яуган карга никадәр сөендек, никадәр матурлык, бөтен дөньяны аклык каплады. Ләкин инде бүген иртән тәрәзәдән күз ташлауга инде төнендә уже чистартып та куйганнар. Мин ышанам, районыбыз халкы бердәм кушылыр һәм үзебезнең яшәешебезне матурлау өчен, тормыш шартларыбызны яхшыртыр өчен һәр кайсыбыз үзеннән өлеш кертер дип уйлыйм. Үзара салым акчасының максатчан тотылуы күз алдында. Авылларда исә язгы көзге балчыкларда керә алмастай урамнарда бүген җиңел машиналар йөри. Башка күп кенә эшләр башкарыла. Үзара салым җыелмаса, буларны халык төштә генә күрер иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 21 ноябрь көнне Метре авыл җирлегенә керүче Метре авылында да үзара салым җыю буенча халык җыены үтте. Авыл халкы алдагы елда да үзара салым суммасын 1000 сум күләмендә җыярга дип тәкъдим итте. Бу хакта тулырак Фәридә Гайнетдинова репортажында. Соңгы елларда җирлекләрдә халыкны борчыган мәсьәләләрнең кимүе ачык күренә. Чөнки хәтта җыеннарга да алар аз җыела башлады. Узган җыенга да метрелиләр тыйнак кына җыелдылар. Җирлек башлыгы Илдус Шамгонов узып баручы елда башкарылган эшләр белән таныштырды. Якын аралар эчендә генә менә иң борчыган сорауларның берсе ул су мәсьәләсе. ПМК оешмасы су линиясе эшләмәү сәбәпле будкаларны яңарттык. Безнең әлеге бу будка 2 кат утеплитель белән куелды. Җыенда катнашучылар теге яки бу мәсьәләгә карата үз фикер тәкъдимнәрен җиткерделәр. Шулай ук үзара салым акчалары ярдәме белән башкарылган эшләрдән канәгать булуларын да белдерделәр. Әйе, эшләнеп тора инде. Җылныкы җылга эшләнеп тора. Утлар бар, сулар бар, Аллага шөкер. Дип торабыз инде. Без бик канәгать. Кирәккән ишне Аллага шөкер. Менә җулларны киметтерер. Бөтенсенә дә утлар янып тора төне буена. Бүтән авылларда юк бит андыйлар. Без канәгать бу эштән, дисеннәр. Только бирсеннәр бүтән кешедә. Иң беренче безнең урамга менәләр, без барыбыз да бирәбез, Аллага шөкер. Бик актуаль мәсьәлә. Без моңа каршы түгел. Әгәр дә шушы үзара салым ул электән 2 тәңкә булган, ачлык вакытында да, хәйрче вакытында да, сугыш вакытында бу 1000 тәңкә күп түгел. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бу хәйр генә.
Алдағы елга да метрейлеләр үзара салым җыюда актив булырга дигән фикер әйттеләр. Планлаштырылган эшләрне финанс ярдәме булганда гына башкарып чыгып булуын метрейлеләр яхшы аңлый. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим гимназиясында истәлекле чара узды. Уку йортының 20 еллык юбилейына беренче чыгарылыш укучылары, лаеклы елдагы укытучылар, район җитәкчелеге, мәктәп төзелешенә үзләреннән зур өлеш кертүчеләр кунак итеп чакырылган иде. Тарих күзегеннән караганда 20 ел әллә ни күп вакытта түгелдер, ә гимназия өчен ул тулы бер гомергә тиң. Төзелеш эшләре Мөслим хуҗалыгара төзелеш оешмасы башкарды. Мәктәп төзелешенә өлеш кертүчеләрнең юбилей чарасында күзләре шатлыктан елады. Хисләрне әйтеп бетерлек түгел, чөнки инде чакыру көненнән уже искә төшә башлаган идем. Нинди вакыйгалар, нинди хәлләр, ничек әзерлек, ничек үтте, барсында күңел тулган, барсында искә төшерде. Бүген дә кызларны күргән идем, укытучыларыбызны, җегетләребезне, вакыттагы берсе дә үзгәрмәгәннәр, бөтенләй шул хәтле матур, шул хәтле сөйкемле елмаючан һәр вакыттагыча. Укучылар 2 сменада белем алганда Мөслимгә 3нче мәктәп бик кирәк иде. 2003 елның ноябрь аенда гимназия 3нче урта мәктәп исеме белән тантаналы шартларда үз ишекләрен ачты. 840 укучыга исәпләнгән 3 катлы мәктәпне ачу тантанасында Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев та катнашты. Гимназия 20 ел буе менә хәзер балаларыбызга белем һәм тәрбия бирә. Бу инде балаларга белем һәм тәрбия бирү ата-аналар өчен дә, безнең бабайлар өчен дә, барлык җәмгыять өчен дә бик зур нәрсә инде. Чөнки менә без балаларыбызны шушында тапшырып, без ышаныч белән тапшырабыз инде, аларга төпле белем һәм тәрбия бирәчәкләрне. Гимназия тирән белемле, көчле ихтыярлы шәхесләр тәрбияли. 20 ел эчендә гимназияны барлыгы 746 11нче сыйныф укучысы тәмамлаган, шуларның 116-сы укудагы аерым уңышлары өчен гимназияның үзенең тарихы, үзенең традициялары, үзенең уңышлары һәм инде һәр вакыт хезмәткә җанын көчен тәнен биреп эшләүче укытучылар һәм тырыш укучылары белән инде ул районда гына түгел, республикада һәм Россия күләм, ил күләм, бөтен дөнья күләм танылган укучыларын уңышлары белән инде ул дан казана. Никогда не возникало шундый менә уйлар, что минем китәсем килә гимназия. Мин һәр вакыт горурлана идем үзем мәктәбемә, һәр вакыт ярата идем. Укытучылар, мин бу мәктәптә укуым белән бик бәхетле. Бу мәктәптә укыр өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Безнең укытучыларыбыз бик зыялы, белемле, без аларны бик яратабыз. Бу көнне гимназия коллективы бик күп котлаулар һәм тәбрикләүләр кабул итеп алды. Бәйрәмне укучыларның җыр биюләре дә бизәде. Район мәгариф идарәсе бүләккә принтер алып килсә, Мөслим хуҗалыгы оешмасы 20 000 сумлык сертификат бүләк итте. Сыйфатлы белем бирү өчен материаль техник базаның нык булуы да мөһим. Мөслим гимназиясының 2 ел рәттән химия һәм биология фәннәреннән 100 баллы укучылар әзерләүне күздә тотып, биология кабинетына 1 350 000 сумлык җиһазлар кайтару да күздә тотыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Урмандагы җәнлекләргә озык кую нигездә егерләрнең эше. Алар ел дәвамында үзләренә беркетелгән участокларда озыкларны карыйлар, җәнлекләрне саклыйлар. Кышын исә җәнлекләрнең исәбе алына. Һәм җирлектә күпме җәнлек булуы да ачыклана. Безнең иҗат төркеме урманда булып кайтты. Табигый байлыкны саклау кешеләрнең изге бурычы. Бу чорда урманнарда яшәүче хайваннарга авырып туры килә. Ризык эзләү проблемасы башлана. Ну, ставим, корма раскладываем в начале сезона, когда вот трудно вот часом ходить, и в конце сезона. Ну, постоянно уж корма, как видим, зверю если трудно, мы уже начинаем сразу подкладывать на подкормочной площадке. Кыргый хайваннар өчен җимлекләр урнаштыру һәм аларны республиканың аучылык җир суларында тукландыру буенча быел да зур эш башкарылды. Урманчылык территорияларында җимлекләр ясалды. Пошиларга, куяннарга тоз, кыргый кәҗәләргә катнаш азык салынды, кошларга вак-таш һәм ком катнашмасы куелды. Сами готовим сено, веточный корм, соль раскладываем в это время как раз. Помогаем. Мондый чаралар елына 2 тапкыр көз һәм яз айларында үткәрелә. Кыргый хайваннарны ашату төп биотехник эшләренең берсе. Тоз, салам, ашлык һәм башка азык кышкы чорда хайваннарга тамак ялгарга мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук аларның төрле авыруларга каршы туручанлыгын арттырачак һәм контрольсыз күченеп йөрү кирәклеген бетерәчәк. Хәзер хайваннар үзләре өчен куркынычсыз булган саклана торган территорияларда салкыннарны тыныч кына үткәрә алачак.
Животные все уж водятся. Лось, кабан, косуля, рысь, заяц, лиса. Все виды. Республиканың аучылык биләмәләрендә кыргый хайваннар өчен җимлекләр урнаштыру һәм аларны тукландыру, хайваннарны саклау һәм үрчетү максатыннан гына түгел, әҗәнлекләр өчен уңай шартлар тудыру өчен дә эшләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Октябрь айында мәктәпләрдә түгәрәкләр эшли башлады. Спорт яки сәнгать мәктәбенә, мәктәптән тыш эшләр үзәгенә язылырга җитешмәгән яки башка сәбәпләр белән анда йөрмәгән укучыларга буш вакытларын файдалы уздыру өчен менә дигән мөмкинлек бу. Быел 11 мәктәп базасында оештырылган 82 түгәрәктә 1076 бала шөгыльләнә. Сон ягыннан иң күп берләшмәләр район үзәге мәктәпләрендә эшли. Мәсәлән, лицейда 17 түгәрәктә 323 бала шөгыльләнә. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим орта мәктәбе түгәрәкләр саны буенча лидер. Бирдә 18 түгәрәккә 283 укучы тартылган. Узак еллар нәтиҗәле эшләүче түгәрәкләр белән беррәттән быел гына ачылганнар да бар. Асылташ, Күчтәнеш мәктәп театрлары нәкъ шундыйлардан. Безнең мәктәбебездә 18 түгәрәк эшчәнлеге алып барыла. Мин үземдә Күчтәнеш түгәрәге алып барам, үземнең 5нче А сыйныф кызлары белән. Әле менә яңа Шалканның яңа заманча әкиятен сәхнәләштерә башладык. Әниләр көненә багышлыйбыз. Яңадан инде башлангыч сыйныфларга да күрсәтергә дип торабыз. Мин үземнең классташлар белән түгәрәккә йөри башладык, Курчак театрына. Без театрга рәхәтләнеп, елмаеп йөрибез. Спорт юнәлешенә караган түгәрәкләрдән башка мәктәпне күз алдына да китереп булмый. Бигрәк тә малайлар волейбол, баскетболны үз итә. Балалар теләп йөриләр. Алай күрсәткән безнең өлкәдә төзелгән үзенең программасы бар. Күрсәткән барлык ниләрне, элементларны эшләргә тырышып, в общем, тырышалар инде. Киләчәктә дә инде өметләр баглап торалар инде. Шу Гимназияда 255 бала 17 түгәрәккә йөри. Техник, физкультура, спорт, социаль-гуманитар, сәнгать, табигый фәнни, хәрби патриотик, экология, биология юнәлешләрендәге өстәмә белем бирү түгәрәкләре эшли биредә. Мәктәп ачылганнан бирле эшләүче Беләзек, хәзер Калфак дип үзгәртелгән түгәрәккә җыр бию яратканнар тартылганнар. Гимназияда оештырылган бер чарада алардан башка узмый. Мин гимназияда укыйм, минем укытучы Гүлнур Азгамовна. Мин Калфак ансамблендә укыйм. Мине ул тынны дөрес алырга өйрәтә, матур итеп җырларга өйрәтә, күп әйбергә өйрәтә. Миңа анданлык ошый. Я танцую под танцовку. Я поддерживаю Гульнуру Азгамовну и ее учеников. Во всех мероприятиях мы танцуем под танцовки, и нам очень нравится танцевать. Мен гимназияның музыка түгәрәгенә йөрим. Мин музыканы бик яратам. Мин Калфак вокаль ансамбленә 4 ел йөрим инде. Без түгәрәкләрдә татар халык җырларын, композиторларның җырларын бик яратып җырлыйбыз. Без гимназияда, үзебезнең районда бүтән чараларда катнашып йөрибез. Кыз бала киләчәктә хуҗабикә буласы кеше. Кичкенә чакта алган белем күнекмәләренең зур тормышта кирәге чыгу ихтимал. Бәлки алар киләчәктә һөнәрләрен дә шушы юнәлештә сайларлар. Кыз балаларны кул эшләренә асылташта өйрәтәләр. Мин Мөслим гимназиясендә гимназия ачылганнан бирле технология дәресе укытам. Шушы еллар дәврендә мин кызларга оста куллар түгәрәге үткәрәм. Кызлар белән без төрле кул эшләргә, бәйләргә, тегәргә, шигәргә өйрәнәбез. Түгәрәктә инде мин кызларга киләчәк тормышта кирәк була торган белемнәрне бирергә тырышам. Мин Асылташ түгәрәгенә 2 ел йөрим. Без бу түгәрәктә шигергә, тегәргә, бәйләргә өйрәнәбез. Без әниләргә бүләкләр ясыйбыз. Мин Асылташ түгәрәгенә яратып һәм яратып киләм. Без бүген әниләр көненә бүләк ясыйбыз. Мин бүген әни һәм әбигә бүләк ясый башладым. Атласны картина ясыйбыз. Мин бу кыракка бик яратып йөрим. Бала буш вакытын гаджетларда утырып түгел. Соңгы елларда кешеләргә игътибар итәсезме? Кая карама бөрек күренеш. Кешеләр гаджетларга береккән. Юлда барганда да, кайдадыр чират көтеп утырганда да, кулда телефон. Гаджетларга бәйлелек ширди табиблар.
Телефон, планшет, ноутбукларның экраннарына текәлеп, бөтенләй башка дөньяга чумган өлкәннәрдән балалар да калышмый. Бу бик зыянлы. Бу хакта район офтальмологлары да чоң суга. Ондан бер 3-4 киялер инде уже. Мәктәпкә барганча. Беренче класска барганга хәтта выявлять итәбез. У многих это даже школьнигына түгел, мамасалар бала тыныч утырсын өчен телефон тоттырып куялар да инде. И наследственный предрасположенность танда тора инде. Нәкибә Гафарны белгиләп үтүенчә, 3 яшькә кадәрге балаларга смартфон, планшет һәм ноутбуклардан файдаланырга киңәш ителми. Гаджетлар баланың сәламәтлегенә начар йогынты ясый. Баланың күз күреме начарая, психо-эмоциональ үсеш тоткарлана. Безнең мәктәптә 35% бала күзлек кия бүгенге көндә. Бу инде бигрәк тә зур классларда чагыла, бәләкәй классларда ул 5-7% булса, күз күреме начарлану зур классларда 60-70%-ка җитә. Менә балалар инде күзлек киюдән оялып, линза киючеләр дә байтак. Мин инде төп сәбәпне нәрсәдән күрәм? Балалар компьютерда утыралар, телефонда утыралар, төрле уеннарда уйныйлар. Инде вакытларын спортка багышласалар, саф һавада күбрәк йөрсәләр, монда әйбер булмас иде. 7нче класстан күзнең начарланганын сиздем. Күзлек киерттеләр, беренче чаллыга алып бардылар. Тикшерттеләр, нары күзлек киерттеләр. Потом 1 елдан соң линза киергә булдым, потому что күзлек белән уңайсыз. Мәктәпләрдә элек күзлек кигән балалар бик сирәк иде. Бүген һәр 5нче бала күзен начар күрүдән интегә. Аңлашыла да, экранда бер яктырып, бер караңгыланып китүче вак сурәтләргә сәламәт күз дә түзә алмас иде. Кушылар, балаларыбыз да инде бик күп гомерләрен телефонга текәлеп үткәрәләр. Һәм әлбәттә инде бу үзенең тискәре ягынтысын бирә сәламәтлеккә. Һәм бик күп кенә укучылар күзлек кияләр. Кайсы инде аның күзлек кими линза кия, менә күренми дә, но бәлки инде, ләкин күзе күрми инде аның, күзе күрми, күбесе. Тактага язганны менә күзләрен лайтырып кысып утыралар инде. Мен күзлекне 7нче класстан кия башладым. Минем уйлавымча, минем генетикамда күбрәк роль уйнады, чөнки минем әти яклап бүтән кеше күзлек кия. Мен инде телефонда бик күп вакыт үткәрмим, чөнки мин 7нче класста спорт белән бик шөгыльләнәм. Шуңа миңа вакыт юк аның өчен. Шуңа минем уйлавымча, мин шул генетик уйнаган идем дә. Әти-әниләр шул внимание ныграк теге иелеп утырмауына, режим соблюдать итүенә нитсәләр инде. Компьютерда, телефонда карагаста нормального расстояния, из перерыва. Барлык мәктәпләрдә дәресләрдә мобиль телефоннар куллану тыела. Белем бирү учреждениеларында бу кагыйдә балаларның игътибарын дәресләргә юнәлтер өчен кертелде. Гаджетларның экраннары кечкенә булу сәбәпле күзләргә йөкләнеш, умыртка сөягенә зыян килә. Көн дәвамында гаджет карап утырган кеше чын аралашуның нәрсә икәнен оныта. Белгечләр билгеләп үткәнчә, баланың гына түгел, өлкәннәрнең дә эмоциональ бәйләнеше бозыла. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мизгел яшьләр үзәгендә белемлеләр турниры үткәрелде. Район мәгариф бүлеге оештырган чарада укучылар да катнашты. Казан шәһәрендә Нечкәбил фестивале узды. Онда Мөслимнән Алисә белән Айдар Хафизовлар гаиләсе дә катнашты. Райондашларыбыз яшь гаилә дөньясы номинациясендә җиңү яулады. Хафизовлар гаиләсе җирлектәге яшь үрнәк гаиләләрнең берсе. Гаиләдә ышаныч, хөрмәт һәм мәхәббәткә нигезләнгән тәрбия хөкем сөрә. Ата-аналар балаларына тиешле игътибар биреп, алар белән күп вакыт үткәрәләр икән, сабыйларның да җавабы игелек төшенчәсе белән кайта. Парлап җиткереп кергән мәхәббәт йортларының һәр почмагыннан нур бөркелә төсле. Биредә уңган, булган пөхтә кешеләр яшәгәне ишек төбеннән үк күзгә ташлана. Бәхеткә күмелеп утырган йорттан туганнар өзелми. Ике якның әти-әнисе өйдә кадерле һәм затлы кунаклар рәтендә. Баланың баласы болдан татлы диләр. Бу хактан да шулай. Балалар, аныклар шатлыгына сөенеп яшибез, Аллага шөкер. Безнең Алисә белән Айдар шым мәгънәсендә үрнәк гаилә. Алар инде үз кешеләре белән йорт салып чыктылар. Шундый матур балалар үстерәләр. Балалары да үзләре кебек тәртипле, уңган булган, бер-берсен аңлашып, хөрмәт итеп яшиләр. Чын татар гаиләсе гореф-гадәтләрне саклыйлар. Гаиләнең ышанычлы калканы Айдар Татбурнефть оешмасында эшли. Яшь, энергиялы, максатчан, көчле ихтыярлы егет Айдар. Әтиләрнең эштән кайтуларын балалар түземсезләнеп каршы ала. Әти белән бергәләп дәрес әзерләү, уллары Раниска аеруча ашый. Әти булган йортның нигезе нык дип белми әйтмәгән борынгылар.
Olisa bile aylarının aybet yaşavları üzerinin birsin hürmet edilen turayını biz sularga suyunip yaşayız. İleri жылы, еркен, яқты. Енді аларның матур yaşavlarına қуанып сүйініп береміз енді ынықлар bir қуаныш. Алла табасы yaşasınlar. Әлбәттә, ир-егетләрнең һәрбер уңышы яулаган биеклекләре артында аны аңлаучы хатын кыз тора. Айдарның тормыш иптәше Алиса Мөслим урта мәктәбендә тәрбия эшләре буенча директор киңәшчесе. Җыр моң сөюче гаилә биергә дә оста, спортта да алдынгылар рәтендә. 6-нчы сыйныфта укучы Ранис футбол белән шөгыльләнсә, 2-нчы сыйныфта белем алучы Йолдыз сәнгать мәктәбендә оештырылган бию түгәрәгенә йөри. Һәр гаиләнең үз бәхет формуласы бардыр дип уйлыйм. Безнең гаиләдә инде үз балаларыбызга үрнәк булып, аларны һәр яктан үстереп, тәрбияләп, яратып яшәргә тырышабыз. Шулай ук менә тормыш иптәшем белән дә бер-беребезгә ышанып, сабыр булып яшибез. Гаилә учагын бергәләп саклаганда гына гаилә бәхетле буладыр дип уйлыйм. Хафизовлар гаиләсе бәйрәмнәрне аеруча үзгә итеп үткәрә. Яшь гаилә булса да Айдар белән Алиса милли гореф-гадәтләребезне саклауга үзләреннән зур өлеш кертәләр. Балаларына да матур тәрбия биреп, аларны һәр яклап үстерү өчен зур көч һәм тырышлык куялар. Хафизовлар гаиләсеннән энергия, җылылык, матурлык бөркелә. Уртак тырышлык белән кабызган гаилә учагының ялкыннары салкын кышларда да җылытырга сәләтле. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз, ял көннәрегез матур һәм файдалы үтсен.